Бездә хәзер ямле яздыр иркәм. Көн кояшлы, төннәр айлыдыр. Идел буендагы бакчаларда сандугачлар шашып сайрыйдыр. Кошлар моңы уятадыр сине. Шелтәр пәрдәләрне күтәреп, язгы таңны күзлисеңдер ялгыз. Чәчәк аткан гөлләр үтәли. Ә биредә без фашистлар белән бугазлашкан урман кырларда исем өчен бер генә кош та юк. Язны хәтерләтеп җырларга. Дулкынланып, шаулап торган урман, сыны беткән, изрәп тапталган. Чәчәк үсә торган киң болыннар, кеше каны белән тапланган. Фашист тырнагына капкан бәндә, сыкрамыйча монда тын алмый. Янган авылларның төтеннәре, яңа таңның нурын томалый. Фашист илгә үлем генә китерә. Фашизмның язы таңы юк. Яшен уты белән күккә карап язам. Язы юкның яшәр хакы юк.